Biz жибәрдек, һәр вакыттагыча. Biz рассылка жибәрдек. Безнең тарафтан кешеләрне без куып китер алмыйбыз инде. Безнең журналистларыбыз бар, фотограф бар, оператор на месте. Мин бар, техник бар. Дмитрий. Дима, начинаем? Хәерле көннәр, добрый день. Без Махмуд Караев, галим һәм җәмәгать эшлеклесе китабы презентациясына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең матбугат конференциясе 2 дәүләт телендә барачак, татар һәм рус телләрендә. Мы собрались на пресс-конференцию презентации книги Махмуд Караев, военный, ученый и общественный деятель к столетию со дня рождения. Мен кунакларыбызны тәкъдим итәм, аларның исемнәре куверткаларда рус телендә язылган. Галиҗев Искәндәр Аязович, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры. Мустаев Рим Шахали улы, 1998-2006 елларда Татарстан Республикасы хәрби комиссары, Афганистан Республикасында сугыш хәрәкәтләре ветераннары, Төньяк Кавказ төбәгендә кораллы конфликтларда һәм террорчылыкка каршы операцияләрдә катнашучылар мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы Координация Советы Президиумы рәисе, генерал-майор. Шакирҗанов Рафаэль Мәҗит улы, сугышчан туганлык Бөтен Россия ветераннар оешмасы, иҗтимагый оешмасының Татарстан Республикасы бүлеге советы рәисе, Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасының яшьләр эшләре, патриотик тәрбия комиссиясе рәис урынбасары, полковник һәм Шайдуллин Рафаэль Валиевич, тарих фәннәре докторы, институтның энциклопедистика үзәге җитәкчесе, мөдире. Һәм Искәндәр Аязович, беренче сорау сезгә. Бу китап кайчаннан туплана башлады, моның авторлары кемнәр? Шулар хакында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, коллегалар. Минем қолымда шушы китап Махмуд Караев, военный, ученый и общественный деятель к столетию со дня рождения. Бу китап узган елның июнендә уздырылган конференция нигезендә басылып чыкты. Һәм бу конференция, пресс-конференцияда мин күбрәк бәлки гомумән Махмуд Караев шәхесе турында әйтмәкче булам. Бу конференция турында әле Рафаэль Валиевич та әйтер, коллегаларыбыз да сөйләр. Менә узган ел Махмуд Караевка 100 ел тулган булыр иде. Узак яшәгән зур шәхес. Генерал армии, хәрби Фәннәр академиясының мөдире, олы шәхес. Аның турында сөйләгәндә без берничә юнәлеш күрсәтә алабыз. Һәм шуларга игътибар итә алабыз, һәм шуның өчен без бу шәхесне олылыйбыз. Беренчедән, ул солдат, офицер, каһарман. Бөек Ватан сугышында катнашкан, актив катнашкан, яраланган. Икенчедән, ул зур хәрби җитәкче. Аны язмыш кайда гына ташламаган, нинди генә Советлар Союзының нинди өлкәләрендә генә булмаган ул, чит илләрдә хезмәт иткән һәм тугрылыклы хезмәт иткән һәр вакытта да. Өченчедән, ул зур хәрби теоретик. Ул юкка гына түгел, хәрби фәннәр академиясының җитәкчесе булган Мәскәүдә. Менә теоретик дигәндә, ул аның менә мин хезмәтләрен карап утырдым заманда, ул бик зур хезмәтләр иҗат иткән хәрби теорияга багышланган. Хәрби тәҗрибәдән чыгып, шундый зур хезмәтләр иҗат иткән. Тагын бер нәрсәгә игътибар итәсем килә, ул зур тарихчы. Ул сугыш тарихына, айрым шәхесләр тарихына һәм төрле вакыйгалар тарихына бик зур өлеш керткән галим. Ниһаять, ул шын татар кешесе. Ул Татарстанда тумаган булса да, Чиләбе өлкәсендә туган кеше ул. Һәр вакытта да Татарстан белән элемтәдә булды.
Татарстан белән элемтәне үзмәде. Һәр вакыт Татарстанда булган хәлләр, вакыйгалар белән кызыксынып яшәде. Казанга килгәндә һәр вакытта да бигрәк тә безнең бөтен дөнья татар конгрессы уздырган чараларда катнашып һәм моны төрле чыгышлар ясап, ул татарчада чыгышлар ясый, бик мөлаем, бик күңелле кеше иде ул. Әлбәттә, ул безнең Татарстан Фәннәр Академиясының академигы. Ул безнең Татарстан Фәннәр Академиясында шулай бик актив, аның тормышында бик актив катнашкан шәхес. Һәм гомумән, йомгаклап әйткәндә, ул бик мөлаем, бик җылы, бик шундый гади кеше иде. Аның белән аралашу бик җиңел иде. Хәтта без менә яшьрәк буын вәкилләре аның белән аралашкан чакта менә бу аерманы сизми идек, яшь аермасын. Һәм тагын бер нәрсәгә игътибар итәсем килә. Менә заманында кайчандыр тарихта татарлардан генераллар булмаган дигән нәрсәне без искә төшерә алабыз. Мәсәлән, 17-нче, 18-нче, 19-нче йөзләрдә әгәр дә без рус армиясе тарихын алабыз икән, татарлардан генераллар булмаган. 18-нче йөздә бердән бер кеше булган Кутбмөхәммәд Тәвкилев дигән генерал-майор. 19-нчы йөздә күбрәк булган Польша, Литва татарларыннан чыккан генераллар, татар-рус гаскәрендә. Әмма әгәр дә без 20-нче йөздә, әлбәттә 20-нче йөздә Совет вакытында инде татарлардан генераллар шактый күп булды. 20-нче йөзнең икенче яртысында, бәлки 20-нче йөзнең ахырында, бәлки иң күренеклесе, иң зурысы, иң тирән ис калдырганы ул генерал Мәхмүд Әхмәт улы Гәрәевтер. Һәм һичшиксез аның тормышы ул үрнәк булырлык тормыш. Аның тормышын өйрәнергә кирәк, аның тормышын барларга кирәк. Чөнки әйткәнемчә, аның тормышы шулкатлы күп кырлы, шулкатлы гыйбрәтле, шулкатлы үрнәк алырлык, аны яшьләргә күрсәтергә кирәк, яшьләргә аның турында сөйләргә кирәк. Менә шушы барлык факторларны искә алып, без узган ел аның 100 еллыгына багышлап конференция уздырдык. Фәннәр Академиясында менә ул конференциянең кайбер күренешләрен сез күрәсез монда экранда. Зур-зур шәхесләр килде, зур-зур хәрбиләр килде, Мәскәүдән килделәр кунаклар. Мәхмүд Гәрәевнең улы Тимур катнашты ул чарада. Әлбәттә, күп галимнәр җыелды, тарихчылар җыелды, чыгыш ясадылар. Һәм һәрбер тармак турында бик күп төрле матур, гыйбрәтле, акыллы чыгышлар булды. Һәм менә ниһаять шушы безнең узган елгы конференциянең барлык чыгышларын без барлап, җыеп, аларны менә шундый матур бер басмага берләштердек. Һәм минем уйлавымча, бу басма бик кыйммәтле басма, кирәкле басма. Хәзерге заманда бигрәк тә тәрбияви ролен искә алырга кирәк, аның патриотик ролен искә алырга кирәк. Менә бу тормыш, ул үрнәк алырлык тормыш дип саныйм мин. Һәм Мәхмүд Гәрәевнең тормышы ул кешегә, бөтен кешегә, безнең илдә яшәүчеләргә барып җитсә, аның менә шушы тормышының мисаллары, үрнәкләре кешеләргә барып җитсен иде дигән теләктә калам. Менә шуның белән мин әкренләп үземнең кереш сүземне тәмамлар идем. Рәхмәт. Рахмат. Рим Шагалевич, вот как вы оцениваете вот значение этой книги для воспитания вот подрастающего поколения, для воспитания патриотизма, как вы считаете? И интересует вот ваши личные воспоминания Махмута Гәрәев, связанные с Махмутом Гәрәевым. Бик зур рәхмәт сүз бирү өчен. Бүген бүтән яктан миңа бик җайлы булды, что бүген мине монда чакырдылар. Бу әйбер түгел инде, бу бик зур әйбер эшләгән бүген. Сез бөтенегез менә вот чыгарып, менә бу матур китап чыккан. Ул яктан карасаң, менә кешенең бит гамәле бик әз. Бүтән яктан карыйсың кешене, аның эшләгән әйберләрен карасаң, 1000 елга эшләре керә алмый шул яктан. Менә бу прелюдияны әйтеп, мин әйтермен, что Махмуд Әхмәтов беренче яктан бер хәрби кеше. Менә кемдер килеп әйткән иде, ул да килеп әйтте, беренче мәртәбә туганнан ничә булды ул. Минем беренче уенчык иде. Теге Кызыл әскер звездасы дип бергәннәр анарга. Теге ул Челябинск областында торды бит. Анда
тегени барыя бик кишле безнең татаро-башкирский кавалерийский дивизия андайы. Шунда алар белән ләкин тегени катнашып бергәннәрдер. Бала булганда туры шулай уйнаган инде. Менә ничектер кемдер кичкенә булганда уйнаган әнинең мимиләре белән бүтән әйберләр белән мин кичкенә булганда менә шул әйбер хәйр бәреп йөргән уйнап йөрдем инде ди. И каян ул мәшәкать чыкты. Кайчан менә уже үскәч бөтен яктан ул бик зур кеше булды инде. Аның белән әзгенә мин присутствовать иттем Мәскәүдә бер сөйләшүгә. Аларга сорыйлар. Сез кайчан булса теге бу хәрби мундирларын саласызмы? Бүтән әйберләрне киясезме? Юк ди. Он посмеялся, говорит: а вы знаете, мне кажется, говорит, что я в мундире родился. А ему подкололи, что в мундире генерала армии. Нет, говорит, в мундире советского человека. Вот до такой степени, я хочу вам сказать, он был плоть от плоти, саха от сахи советский человек. Он советскими ушел в мир иной. Вот. Ни на йоту, не изменив своего мнения, значения. Мне часто приходилось, особенно во времена, когда я работал тут военным комиссаром, я неоднократно его здесь встречал, и в Академии наук. Он меня затаскивал туда, вот, и негласно был, присутствовал на этом мероприятии. Ну, естественно, часто я заезжал в аппарат советников, когда он работал там, вот, встречался с ним. И вот у него слова в этом направлении всегда были, что... Ну, как говорит, вот подойти к этому вопросу, одеть гражданское платье, например, да? Вот я про себя. Ну, я же, говорит, генерал армии, я офицер, меня, говорит, воспитали, одели, обули и так далее. Я, говорит, и так вот опять перешел на эту тему. Как на свет появился, так я, говорит, в форме и уйду, понимаете, да? Я просто веду разговор, что как-то при всем при этом мне не пришлось его ни разу, хотя я с ним довольно-таки часто встречался, когда я, говорю, комиссарил с ним, но я ни разу его в гражданском платье не видел. Вот. Даже дома. А? Даже дома. Вы знаете, даже дома, я вам скажу, ну он одевался как положено. Дом-то есть дом, я говорю, в светской жизни, понимаете, да? В этом направлении. У него даже дом, вот домашние фотографии у него возьмешь, и внуки там... Все одевали его форму, носили, ему нравилось, понимаете, вот это вот, ну вот как говорят, человек живет армией. И, наверное, апогеей его деятельности, я бы хотел сказать, вот, является его служебная деятельность. Главным советником он был не военным, а главным советником, направленным Горбачевым в 1989 году, главе Республики Афганистан Наджибулле. Немного истории. В 1989 году, вы знаете, в феврале месяце советские войска покинули территорию Афганистана. И вот на этом фоне незаметно, никто не знал, это где-то в декабре месяце уже группа советников, возглавляемая Гореевым, тогда генералом армии, вот, вошла на территорию Афганистана. 89-й, в начале 90-го года он покинул территорию Республики Афганистан. Ну, что я бы хотел сказать. Вот мы все говорим, ну, позитив есть позитив, врага надо уважать. Что касается Ахмад-Шаха. Ну, Ахмад-Шах, я скажу, достойный противник. Коварный, хитрый и очень жестокий. Ну, сейчас тут по истечении определенного периода времени достойный был противник. Но его качество ни в коем случае нельзя отрезать по жизни. Не приходилось с ним сталкиваться в боевых действиях. С его подразделением, в частности, с ним лично нет, с частями с его. И вот, вы понимаете, они осадили, в принципе, после нашего ухода Кабул. Вот, а Афганистан он устроен таким образом, как вот эти все среднеазиатские республики, как говорят, крупный кишлак, крупный провинциальный город, он являлся всегда центром. А что вот, как говорят, самой провинции и так далее, там, как говорят, наши пришли-ушли. И всегда бои шли за овладение ключевым городом, населенным пунктом.
Поэтому за 89 год он своим советом, с учетом его боевого опыта в Великой Отечественной войне, там, в локальных войнах, потом как раз привел к тому, что оппозиция была разбита. Гульбедин, Хакметьяр, ну и Ахмадшах, самые крупные, они были рассеяны, понимаете. И самое главное, был нанесен неисполнимый такой ущерб добровольцам с Пакистана, советскому аппарату, с НАТО, то же самое. Все прекратилось с 90-го года, это я вам рассказываю правду, как советский офицер вам говорю, 90-й год, 91-й год, 92-й год Афганистан вот так вот жил. Никто ему не мешал развиваться. Но когда с нами случилось, как говорят, с помойным ведром, так получилось, выплеснули ребенка, наш великий Советский Союз, вот. Тогда было принято решение, тоже при помощи советников, при давлении Запада, конечно, прекратили в первую очередь снабжение горючим, у нас трубопроводы были заложены на территории Афганистана, вот. Поставление горючего, это авиационный бензин, вода, горючее всех видов, вот. Техника оставалась, ну и самое главное, прекратили поставку боеприпасов. Вот, пожалуйста, в 1994 году сначала Наджиб был в результате переворота убит при помощи тоже того же самого дорогого нам НАТО во главе с Соединенными Штатами. И власть была свергнута, и потом Наджиба возили, вы знали, по всей территории, объявляя, что повесили. Его уже мертвого повесили, возили, а уничтожали его, собственно говоря, спецслужбы Пакистана по приказу Штатов. И случилось то, что случилось, вот оно. Как говорят, я руки наши российские показываю теперь уже. И потом пришли к власти, в конце концов, эти самые талибы, эти недоучившиеся, вы знаете, семинаристы. Вот, в Средневековье свергли полностью цивилизацию Афганистана, она была на высшем уровне, на европейском уровне, никто там в хиджабах не ходил, могу вас успокоить. Ну, вот. А потом, под видом уже борьбы с талибами, туда влетели что? Влетели все войска НАТО, 94 год. И вся началась эта кукофония. Я ее по-другому не назову, именно кукофония. Вот. И считаю, с Афганистаном то, что мы имеем. Но следующее тоже, я вот руки показываю, как советский человек, как военный человек. А вот в конечном итоге мы потом умыли кровью Таджикистан. Кровопролитная война шла с 1994 года в Таджикистане. Это все следствие одного шага, одного действия, одного лидера, который не всегда ходил трезвым. Фамилия ему Ельцин, чего стесняться с этим вопросом. Это вот, я почему заострил на этом деле, я просто хочу сказать, как военный человек в этом направлении. Лебединая песня была Махмуда Ахмедовича. Вот тут он проявился как политический и государственный деятель. Потому что он сумел найти не только военную силу, он сумел, как вот наш, как говорят, национальный кадыр, это, кстати, его любимое слово, найти изюминку в разговоре с Востоком. И вот его дипломатия привела мир. Вот там-то он разобрался с этими полевыми командирами, с руководителями различных партий, и основу которой создавал Ахмад-Шах. И было заключено примирие, перемирие, понимаете? Вот что было, каким образом. А на Востоке уважают силу. Если у тебя нет ничего, но кулак показываешь, с тобой быстро разберутся. Вот это его лебединая песня. Ну, остальные все вопросы я еще минутку займу внимание, коли просто давно не приглашали, я уже дорвался. Вот. Я хочу сказать о роли и значении его как научного военного деятеля, практика, теоретика, создателя массы учебных пособий и литературы, на которой воспитывалось тактическое, оперативно-тактическое звено вооруженных сил СССР. Это учил Махмуд Ахмедович. К сожалению, вот я в училище захожу часто, ничего нет. Как корова с языком слезала, понимаете? Вот. А там такой богатый опыт. Как что делать командиром? Это наука же высочайшего. Вот вы понимаете, что на гражданке, что в армии тоже без науки трудно работать.
в этом направлении. Ну, апогей, конечно, его научной деятельности, я скажу, это Академия военных наук. Мало кто, наверное, знает, я тоже с 2006 года ее профессором являюсь. Кое-что я ему передавал, там он издавал, так далее, и тому подобное. Вот. Он кроме трибуны, на эту трибуну он вытаскивал всех туда, благодаря своему авторитету и умению работать с людьми. Это колоссальный у него был талант. Там все президенты были, а Путин там был неоднократно, вот на трибуне выступал, да. А сейчас, после ухода Махмуда Ахмедовича оттуда, даже начальник этой академии правопреемником стал начальник генерального штаба товарищ Герасимов. Он там ни разу не был. Наш, кстати, земляк, говорят. Я не знаю, ну, он учился в одном учебном заведении, тут в другом учебном заведении учился. Вот. Да, да, тем более, да. И наши братья-татары его мощно очень им гордятся. Мы все, конечно, гордимся. Но он там ни разу не был. То есть вы понимаете смысл? У военного человека, когда он от науки отрывается, а там довольно таких высоких должностях, это всегда чревато. Это внизу можно там с винтовкой бегать или на танке, самолете летать. Или в спецназе там что-то кому-то глотку резать. Вы понимаете? Вот такие вот вопросы, они дорогого, очень большого стоят. И, конечно, подходя к этому документу, я его документом считаю. Хада үзегезне сакласын, әзән гамер булсын үзегезгә. Менә бу җайлы әйберне эшләдегез. Бөтен яктан. Но в продолжение этого я хочу еще вот практической точки зрения сказать, без обиды. Надо благодаря вот нашему издательству, я будет возможность в кабин зайду и там скажу об этом. Надо переиздать его книги про опыты по Афганистану и так далее, которые вот у него книга называется «Афганская страда и моя последняя война». Зачем? Там дан до такой степени геополитический, геостратегический анализ мира, который сейчас надо открывать и читать. Все написано. Уже не касаясь по строительству вооруженных сил. Эти книги должны лежать здесь в Академии наук. И в продолжение этой темы, то, с чем я выступал, к сожалению, у меня долг перед ним есть. Мы так и не сумели открыть филиал военной академии Российской Федерации в Татарстане. Так сложилось. Я надеялся на преемственность моего дорогого товарища, который здесь сколько? Лет 20 был военкомом. Но не получилось, понимаете, как-то не в коня пошел корм. Вот. Хотел в танковом поговорить, они говорят, не наша стезя, а уровень высокий. А вот говоря об этом, может все-таки в конечном итоге филиал Академии военных наук в Татарстане будет. Я надеюсь. Яхташлар. Надеюсь на это дело. Просто как татарин надеюсь, понимаете, сам как Харбикша надеюсь. И я, мне кажется, он слышит эти слова наверху, улыбается мудро, вот как это, он тут всегда улыбается своей мудрой улыбкой, понимаете, да? Вот это вот. Ну и в завершении мы развивали тему, эту очень хорошо, как говорится, с Магнум Салаховым, я почему так говорю, вот, тайны нет, он чуть-чуть мой родственник по маминой линии. Салахова у меня мама Салахова. Вот, род у них большой, 12 детей было. Это у деда нашего, точнее, да. И вот я к нему, когда заходил, но он, к несчастью, уходил. Он мне дал слово, говорит, мемориальную доску откроем. Под столетие готовились, кстати, зимой был разговор. Да, он работал зимой, а мы хотели открыть. Ну, ходай, понимаете, так перевернулся и что-то такое, с плохим настроением встал, что ли. И он мне звонит, я говорю, ухожу. Я говорю, как ты уходишь? И так-та. Он говорит, что так-та, ты не беспокойся. Селяштем Медшин мне сказал, что он с исполкомом переговорит, они сделают разрешение, и так-та хуирбыр. Анарсың, ул әйберне сөйләшеп алдым мин. Әйбәткене әйтеп, Рифкат Нургалиевич белән, ул әйбер турында. Ул миңа әйтте, башка салдым ди, рәхмәт, иптәш генерал. Ну, безнең анарс әйтем, анарга сорау әйткәнем берәү, тегени тоже менә бу военная академия филиалы дип, сезгә табырсыз монда урын күп бит дип. Ул әйтте, гуманитарный әйбер бар монда бик күп. А мы сейчас будем
как положено развивать научно-техническое, практическое, техническое направление. Он, конечно, прав. Надо. Сейчас это в основе. Но кішкенегіне әйбір қолдырға ол яқтан гуманитарий әйбірлеріні қолдырға керек. Потому что гуманитарий болмаса біздің будет бездушный, как говорят, пестушный, робот. Нәрсе кләсіз? Дұрыс айтасыз, дұрыс. Ну, здорово, мен робототехника, мен знаком по военным делам своим. Это живой свидетель. В 1986 году телерадиоуправляемые танки на полигоне Бабочина, я был начальником штаба дивизии, испытывались в 1986 году. Все оставалось в тылу, танки сами шли, крушили мишени, экипажи садились, входили. Назывался «Молот». К 2000 году бронетанковые войска, танковые вооруженных сил СССР должны были быть вооружены этими танками. Это сейчас уже не секрет. Қоялар, қазірде юк. А міне ул әйбірлер турында Махмуд Ахмед шелешіп ерді бітін. Бітін ерді көрсәгіз, ул міне шулай отырар не білән, Путин білән. Әлі Путиннің қолы шулай ие, ана алып, Махмуд Ахмедович. Потому что Махмуд Ахмедович сүз әйтсе, киряги, как драгоценные камни, вот так собирать. Мне, анарға влез ғафуйте, кабинетах кресень. Да, решите. Заходи, ты что, приехал? Ну, заходи. Щак привез. Я говорю, конечно, заходи. Вот так груды газет, груды книг. Потом Махмуд Ахмедович встает в рубашке, при погонах, как положено, посядет. Ну что, мне чашку чая, а этому, говорит, налейте, ему можно. Понимаете, да? Вот он был завален. И я всегда оттуда уходил, уезжал газеты, издания и так далее. То есть откуда все? Финансирование шло, академия работала. Там выступали все военачальники в этой академии. А сейчас что не слушно? Остался там один только генерал Турко, научный секретарь. И мен да тоже бір-бірте болмадым. Больше. Вот. Дипломнан бар, ала білән ерем, трясу, как говорят, корочку им профессоры, и тишина. А былай, Ушлактан, ғафу етігі за то, что занял время, но я чисто эмоционально не могу с этим человеком. Вот благодаря ему я один из тех, собственно говоря, кто и генералом-то стал, понимаете? Одну академию закончил, вторую академию генерального штаба закончил. Вот благодаря, и потом войсками руководил, армией руководил, моя лебединая песня. Это благодаря его науке. Нашел яқтан, я, по-моему, татар кішілер яқтан әйттім, урыс кішілерден әйттім. И совет хәрби кішілерден әйбір түрі сөз ғафу етіңіз, бердіңіз әйттім. Бітінімізге бәйрәм күні білән, бітінігізді қатлайым. Рахмат сізге бек зор, бек іштелеклі шығыш. Олдысын, Рафаэль Мазитович, вы являетесь одним из авторов книги, да? У вас ваша статья есть. О чем вы хотели донести читателям? Немножко расскажите, пожалуйста, про свою статью. Хайрлы кен, добрый день, уважаемые участники нашей встречи. Да, была конференция, в которой я принял участие, посвященная столетию уважаемого генерала армии Махмуда Ахмедовича Гареева. Вот. Эта конференция прошла, и участвовали очень известные люди, приехали в Татарстан, уважили, как говорится, память нашего земляка. И была издана вот книга, посвященная ему, и одной из статей я тоже принял участие. Это советско-афганская военная кампания в судьбах россиян. Вот моя статья в этой же книге имеется. Я бы хотел обострить внимание на том, что вот выпуск этой книги – это большая, в общем, патриотическая работа, которую авторы провели. Потому что в свое время слово «патриотизм» уже стало у нас как бы назидательным каким-то словом. Вот. Об этом уже
кто говорил о патриотизме, считали, что это уже, как говорится, не в ногу со временем идут. И вот уважаемый Махмуд Ахметович, он тоже провел несколько лет в качестве главного военного советника в Афганистане после того, как уже были выведены наши войска, когда Громов, бывший командующий 40-й армией, сказал, что за мной нет ни одного советского солдата, а потом уже Махмуд Ахметович был главным военным советником у президента на Джабулы. И это был период очень тяжелый, и Махмуд Ахметович большой вклад внес в дело оказания помощи Республике Афганистан. Но его заслуги еще я вот хотел отметить, так как я вот возглавляю комиссию по делам молодежи, наставничеству и патриотическому воспитанию Общественной палаты Республики Татарстан, и патриотической работе придается большое значение. И вот Махмуд Ахметович, он после того, большой вклад внес именно в проведение патриотической работы среди молодежи. И мы сейчас продолжаем его начинания, его советы, которые он нам рекомендовал и давал, приносят большую пользу. И вот презентация этой книги, которую сегодня мы тоже проводим, мне бы хотелось, чтобы ее мы использовали в материалах при проведении уроков в учебных заведениях, уроков мужества, плюс, различных форумах, мероприятиях, посвященных патриотическому воспитанию населения нашей страны, а мы у себя в республике. Кстати, отмечено, что работа по патриотическому воспитанию Татарстан уже у нас является одним из лидеров Российской Федерации. И здесь вот то, что вот этой книги мне представляется, ее тоже нужно будет пропагандировать, чтобы материалы, которые здесь имеются, особенно касающиеся Махмуда Ахметовича, должны быть доведены до нашего населения в плане того, что сейчас, вы сами знаете, обстановка складывается очень сложная. Мы ведем боевые действия, специальные военные операции. И здесь, то, что вот в статье я своей еще назвал ее, советская военная кампания в судьбах россиян, то есть сейчас у нас тоже участники боевых действий приходят раненые, приходят на реабилитацию, кто-то, вот мы когда в Афганистане были, к нам такого отношения, конечно, не было. Вот, Римский Ильич, я говорю, мы когда вот возвратились, к нам такого отношения, как вот сейчас вот сделали правильно участникам СВО, то есть семьям там оказание помощи, там вообще особо-то и не рекламировали, что там... Я бы совсем согласился, советская власть нам дала все. Вот у меня были корочки, у вас тоже были корочки. Вот, я тогда служил в вооруженных силах. Вот я ветеран боевых действий. Согласно ветерана боевых действий, я мог получить отпуск, вернее не отпуск, а санаторий. Дорога туда и обратно была бесплатна, государство мне за это платило. Участок мне давали, бери, ну зачем тогда нужен был, я служил. Бери, пожалуйста, все коммунальные эти были, преференции, все остальное. Все было, представляете, нет, но было потом распоряжение, приком. Во-первых, страна уже жила, российская, это еще не совсем здорово так, богато. И было принято решение Медведевым, я не знаю, кто насоветовал, монетизировать эти вот делопуты, там, Греф и прочие начальники, и монетизировали наши льготы. И вот сейчас вот Кукин куш получаем. То, что мы сейчас имеем, мы имеем за счет Хадайса Акласан Ментимир Шариповича, понимаете, да? И Рустам Нургалеевича. Вот что мы сейчас имеем, да. А то, что эти, вот то, что вы говорите, ну это плоть и плоти, кровь от крови
защитники Российской Федерации. Им соответствующим образом народ должен благодарить и все сделать. А мы, как говорят, люди из зазеркалья с того, как говорится. Поэтому я не согласен ни в коем случае, даже если что-то было, пинать на дорогой для меня, на мою родину, понимаете, Советский Союз нельзя. Она нам дала все, что нужно было. Я при коммунизме, по крайней мере, жил. Видите, Женя, крестьянский сын от Сахи. Я говорю, стал бы я когда-нибудь генералом? Никогда. Вот. И тем более высшее учебное заведение все закончил, которым есть только в вооруженных силах. Спасибо, Рахмат, извини, пожалуйста. И вот именно и участники сейчас СВО, они, которые проходят реабилитацию и прочее, одна из задач как раз и вести, показывать их патриотизм для подрастающего поколения. Это мы, как говорится, проводим, это как по те задачи, те мероприятия, те рекомендации, которые уважаемый наш земляк Махмуд Ахметович нам рекомендовал. Ну и в заключение хотел еще раз поблагодарить за приглашение для участия в этой сегодняшней встрече. И мне представляется, что мы еще пока, которые зная его уважаемым, будем продолжать его, значит, традиции и сохраним о нем вечную память. Спасибо. Рахмат, Рафаэль Мазитович, спасибо. Рафаэль Валерьевич, sizga söz mana Mahmud Ahmadovичтің tarixi, onun эшчәнлеге өйрәнелеп беткәнме, ничек сез уйлыйсыз? Әллә өйрәнәсе эшләр бармы? Исәнмесез, мөхтәрәм коллегалар, милләттәшләр, дуслар. Әле безгә Махмуд Ахметовичның биографиясында, аның хәрби хезмәтендә, аның хәрби хезмәтләрендә өйрәнергә. Чөнки аның турында мәкаләләр күп булса да, аның бер мәкаләдә, шул мәкаләләрдә күп кырлы хезмәтен күрсәтеп булмый. Әлбәттә, аның турында әйбәт, зур китап кирәк. Менә бу безнең әлбәттә җыентыкта шактый материал тупланды. Аның турында материал тупланды. Монда беренче мәкаләнең авторы генерал-полковник Валерий Петрович Барановның. Менә ул аның турында конференция вакытында да бик озак сөйләде. Аны зур мәкалә безгә язып бирде, рәсемнәр белән үзенең фикерләрен әйтте, нинди кеше иде ул, нинди аның уңышлары булды, нинди сугышларда катнашты. Без һәр вакытта әйтәбез бер сугыш турында гына. Бөек Ватан сугышы, Афган сугышы. Әйтәләр, ул 6 сугышта катнашкан дип. Шулар арасында Сириядә, шулар арасында япон милитаристларына каршы Кытайда катнашкан. Бу сугышларда ул кайберләрен катнашкан офицер буларак, кайберләрен катнашкан хәрби киңәшче буларак. Аның турында менә бу китапта шактый мәгълүматлар бар. Башлап китәсем килә, менә без конференцияны былтыр үткәрдек 20-21 июньдә. Бер еллык бу конференция узды. Фәннәр академиясының төп бинасында. Монда утыра безнең каршыбызда Марзабирович Хабибуллин. Менә анарга бик зур рәхмәт. Менә ул бөтен генералларны барлый алды. Мәскәүгә дә, мондагы генераллар белән бөтен станция полковниклар һәм башкалар танышып, аларны чакырды. Менә бу безнең конференция катнашырга, аларны генералларның вакыты юк. Ул кайбер мәсәлән, Баранов генерал-полковник Баранов янынан да китмәде. Тырышты, потому что ул бит безгә шуңа якын кеше булып чыкты. Ул безне танк училищесына алып барды, күрсәтте, танк училищесында нинди хәлләрне. Шулай без аның игътибар белән чыгышын тыңлап утырдык. Озак булса да, ярты сәгатьтән артык сөйләсә дә, без аны тыңлап утырдык. Үзегез беләсез бит, 10-15 минуттан соң тыңламыйм. Кеше арый да
аның сөйләүченең сүзләренә игътибар бирүне башлый. Без аны игътибар белән тыңладык. Һәм без аның инде мәкаләсендә тулысынча бирергә тырыштык. Әлбәттә, инде менә бу әгәр сез укый башласагыз, кайбер мәкаләләрдә мөхәррир буларак әйтәм, кайбер мәкаләләрдә кайбер кабатлаулар бар. Ну, генералларны инде генераллар язганны бозып тормадык. Автор редакциясына бирергә тырыштык. Күбесен аларның кайбер фотографияләрдә кабатлаулар бар. Ләкин аларны без төрле ракурста бирергә тырыштык. Әлбәттә, менә аларның кабатлаулар күбесенчә булса инде китаплар турында, китапларның рәсемнәре. Монда әйтеп иткән иде Ибдаш Гилязов әйтте, ул ниди, сугыш турында, башка турында күбәй язды дип, ләкин аның тип соңгы елларда тип бурыч итеп куйды, сугыш турында ялган язучыларга каршы көрәшне. Ул бик озак, менә бик күп хезмәтләр чыкты аның, менә мәкаләләр чыкты. Менә бик ватан сугышын ялган. Дөрес язмаучылар турында. Алар белән фальсификаторлар, русча әйткәндә фальсификаторлар белән көрәште. Менә әгәр монда яңадан менә бу китапка килсәк, монда бу китап 4 юнәлештә. Беренчесе инде менә 2 бүлеге генерал Гареевка багышланган. Икенче бүлеге багышланган сугышларга, локаль Бик ватан сугышына, локаль сугышы һәм башка локаль сугышлар. Монда Афган сугышы да шулай ук бар. Анда катнашучылар кайбер, анда мәсәлән Гайнетдинов, Шакирҗанов һәм башкалар Афган сугышында язып чыктылар. Үзләре мәкаләләр монда аларның бар. 4нче өлеше тылда яшәүчеләрнең фидакар хезмәтләре турында. Шулай ук анда язылган инде сугыш турындагы, хатер турында. Иртәгә безнең матәм көне белә. Русча 70 день памяти скорби. Иртәгә матәм көне. 80 ел элек бик ватан сугышы башланды. Әгәр менә бу даталар килгәндә, уйлап кер. Быел 1 сентябрьдә башлана сугышның, икенче бөтен сугышның башлануына була. 85 ел. Афганистанга Совет гаскәрен кертүгә була 45. Афганистаннан Совет гаскәрләрен чыгару 35 ел булды. Әйді Махмуд Гареевның вафатына 5 ел булды. Әгәр була. Ул 25 декабрьдә үлә. 2019 елның 25 декабрьдә вафат була. Нәкъ шул 25 декабрьдә 1979 елда Афганистанга Совет гаскәрләрен кертәләр. Менә миңа сорау бирделәр бит. Аның нинди, менә монда сөйләүчеләр күп әйттеләр инде. Аның хезмәтләре турында, аның эшчәнлеге турында. Аны әлбәттә инде анарга Фәннәр академиясенә, башка җирләрдә элмә такта эләргә кирәк, әлбәттә. Шул вакытта монда бик дөрес фикер яңгырады. Аның басмаларын яңадан әйбәтләп, бастырып чыгару турында. Шулай ук аның хәрби хезмәтен, аның хезмәтләрен өйрәнү һәм аның нигезендә, бәлки диссертацияләрдә якларга кирәктер. Менә аның ул оештырган хәрби академия кайтсак, әлбәттә нәрсә кирәк була ул Мәскәүдә хәрби академия, военная академия. Ул бит аның төп фикер булып тора. Менә 90-нчы елларда бик күп офицерлар эшсез калалар. Армиядә реформа, бик күп офицерлар кала. Алар бит инде озак еллар армиядә хезмәт иткән. Аларның шактый тәҗрибә туплаганнар. Менә шул аларның тәҗрибәсен яңа Россия армиясына файдалану өчен бит аны төзи. Хәрби академияны. Һәм шулай ул зур
уңышларга иеше, юкка гына әйтмиләр аның хәрби теоретик дип. Ул бит лайык була инде, шул сәбәп лайык була Жуков исемендәге дәүләт премиясына. Бик күп дәүләт бүләкләренә лайык була. Әлбәттә. Ләкин, мәсәлән, Будённыйның 4 Советлар Союзы геройы исеменә лайык Будённый, 4 штабкыр Советлар Союзы геройы исеменә лайык булса, генерал Гареевка лайык. Бит Будённый сугыш вакытында мына бу дәүләт, югары дәүләт бүләгенә лайык булмый. Ул була бит сугыштан соң юбилей даталарына аңа бирәләр. Кызыл армия белән бәйле, аның туган көннәре белән бәйле бирәләр. Ул штабка Советлар Союзы геройы була. Генерал армия генералы Гареевка андый хөрмәт күрсәтелми. Ул бит татарлар арасында бердән-бер армия генералы. Безнең бар берничә генерал, полковник, армия генералы татарлар арасында берәү. Ул фактически маршал. Рахмәт. Рахмәт. Сораулар бармы? Әйе. Әйе, бирегез. Сырау Рафаэль Мазитовичка. Вы говорили, что хотите внедрить эту книгу среди учащихся школ, как уроки мужества. Вот хотела узнать, насколько доступна книга написана и с какого возраста ее можно рекомендовать к прочтению. Это вот первый вопрос, два вопроса задам. И кроме учеников, еще вот хотела увидеть, кто является еще читателем, на кого она ориентирована. Вот кроме учеников, и с какого возраста вы рекомендуете ее к прочтению, чтобы ребенок мог воспринимать это про вопросы развития патриотизма в Татарстане. Микрофон, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Эта тема очень актуальная. Тут есть, конечно, и различные сложности по внедрению вот этой книги, там, значит, ее содержания, но по возрасту, ну как у нас, если я помню, как в советское время в школе, когда учился, у нас военное дело с какого класса было? Вот. То есть, когда военное дело у нас начинается, уже можно вот эти вот вещи доводить до школьников. Вот. Естественно, сейчас у нас уже сделали это, не как раньше. Раньше могли, скажем, провести урок мужества, посвященный там Дню защитника Отечества, очередной годовщине вывода войск с Афганистана и другие торжественные даты, то нужно было там согласовывать с директором школы, аудиторию соответствующую собирать и так далее, и так далее. Сейчас уже очень удобно сделали, значит, каждый понедельник в школах утром бывает час, значит, о беседах, так, посвященные, и официально уже на этих вот часах приходят наши, значит, ветераны боевых действий и выступают, потому что сейчас уже Великой Отечественной войны, там кто ходячие остались, как говорится, на пальцах перечет, и выступают и ведут патриотическую работу. Вот. Искандер Аязович, да, второй вопрос. Кто вы? Второй вопрос у меня был такой. Кому вопрос? На кого рассчитан? Искандер Аязовичу? Искандер Аязовичу вопрос. Да, вот кроме школьников, кто еще, вот вы кого видите читателем книги? Простите, пожалуйста, Искандер Аязович. Да, вот кроме школьников, кого еще видите? Вот кто будет читать эту книгу, как вы думаете? На кого ориентирована? Ну, книга, она, конечно же, больше научно-исследовательская. Не совсем прямо ее можно назвать научно-популярной, но она, по крайней мере, является ступенькой для того, чтобы мы могли ее в разных направлениях популяризировать. Потому что действительно, вот Рафаэль Валерьевич же сказал, что она написана в самых разных направлениях. И там и биографические материалы, и исследовательские материалы, и посвященные локальным конфликтам. То есть, если посмотреть, практически каждое направление можно развивать. Да?
Вот, поэтому я считаю, что эта книга может быть использована, вот уже Рафаэль Мазитович уже сказал, что она может быть использована, например, в школах, допустим, в занятиях со старшеклассниками, конечно, не с младшими классами, да, потому что книга все-таки она более серьезном таком стиле написана. Но на основании этой книги мы можем, вот то, что сказал Рафаэль Валерьевич, мы можем продолжать разные направления и для работы со школьниками, в том числе и с младшими классами, понимаете, с младшеклассниками. То есть я думаю, что здесь можно и помощь учителям истории, помощь учителям там, начальной военной подготовки, при различных общественных мероприятиях, праздниках и так далее. То есть вообще личность Махмута Гараева, она настолько многообразна, вот все-таки Рафаэль Валерьевич правильно сказал, что это единственный из татар генерал-майор, генерал армии, извините. Вот, поэтому для нас эта фигура, ну, которую нужно углубленно изучать, которую, мне кажется, нужно популяризировать, потому что он сам, вот я даже когда сюда шел, я посмотрел книгу его, у меня лежит в кабинете книга, посвященная Константину Симонову. Он написал, Махмуд Гараев написал книгу про Константина Симонова, как журналиста, как поэта, как человека, который писал о войне. Понимаете? То есть он был настолько интересным, и вот не зря же сказал уважаемый Рим Шагалиш насчет того, что как он к нему заходит в кабинет, там газеты, журналы, книги. То есть он всем интересовался, у него такое многообразное творчество, его можно открывать с разных сторон, понимаете? И как и человека, и как военного, и как теоретика, как историка, как писателя. Это очень многообразная фигура, поэтому я считаю, что здесь можно в разных направлениях работать, и с молодежью, и со взрослыми. Есть основания. Ну, еще Как? участвовал в реабилитации Муса Джалиля, участвовал в реабилитации так, Петра Гаврилова, Брестской крепости, он служил в Беларуси после войны. Он очень много внес. Ну, моя тематика, я люблю увлекаться. Я же писал об истории легиона Идаль-Урал в свое время. Вот. А известно, что первый батальон легиона Идаль-Урал, который немцы отправили на войну с белорусским партизаном, поднял восстание в Беларуси в феврале 1943 года. И как раз есть одна книга, которая посвящена этому событию, восстанию легионеров против немцев и переходу их на сторону белорусских партизан. И генерал Гареев об этом тоже писал. Тоже есть книга, которая, и у него есть статья, очень, кстати, глубокая статья на эту тему. То есть он был очень интересующим человеком, очень знающим самые-самые разные сюжеты. Увлекаемся. Камиля, пожалуйста. Hayırlı gün, Камиля Билалова, Татар информ. Менә әйтелде инде китап укучылар өчен, укытучылар өчен, шулай ук студентлар өчен, фән белән шөгыльләнүчеләр өчен галимнәр өчен файдалы диелде. Әмма без студентлар китап актарырга бик ярата торган халык түгел. Менә ул электрон форматта укып буламы, танышып буламы әле хезмәтләр белән? Безнең институт чыгарган һәрбер басма, безнең Татарика дигән ресурс бар, беләсез микән әйме, электрон энциклопедия. Һәм менә шушы электрон энциклопедия китапхана дигән бер сәхифәсе бар. Һәм шул сәхифәдә безнең һәрбер басма урнаштырылган. Шуңа күрә бу китапны да безнең Татарика сайтында табып була. PDF форматында. Тиражы күпме һәм кайларда бу китап булачак, әйтә аласызмы? Тиражы 200. 200. Хәзергә 200. Бәлки соңрак чыгарылып китә, акча булса, уныттым әйтергә. Монда Микрофонга. Казан галимнәре, Мәскәү галимнәре генә катнаша. Монда Оренбургтан, Ульяновскидан, Саранскидан, Чебоксардан, һәм башка шәһәрләрдән дә катнашучы авторлар бар. Аларның мәкаләләре. Мәсәлән, Марс Забеч монда шул мавыгып 2 мәкалә язды менә бу нигә китапка. Хәбибуллин. Менә утырау карагыз. Ә Мәскәүдән Алёшин бар иде. Лёшин диясем. Ул да 2-не язды. Bugün beni de taptı mı? Tapmasa gelmesin. Yok, ikimizden taptık. İkimizden. Aldık bilasız da. Сұраулар бармы? Есть вопросы, коллеги? По поводу бюджета, какой бюджет книги? Тиража 200 штук. Это военные тайны деген. Әлбәттә инде монда без сораган идек бераз күбрәк, ләкин безгә конференциягә да
Бу китапны чыгару өчен дә 530 мең бирделәр. Yok, manda biz нәрсәне әйтергә тиеш. Ул безнең махсус акча академияның бюджетында юк иде, ләкин без аны махсус безнең хөкүмәттән сорап, хөкүмәт безгә рәхмәт, ул конференцияны уздырган вакытта хөкүмәтебез безгә ярдәм итте. Конференцияны уздырырга һәм китапны бастырырга. Шуңа күрә монда теге конференция һәм китап бөтенсе бергә хөкүмәт безгә акча бирде. Ансыр өчен бик зур рәхмәт хөкүмәтебезгә. Рахмат. Есть еще вопросы? Если вопросов нет, завершаем. Яхшы, матбугат конференциясын төгәллибез. Хәзер әйтер сүзләрегез калмадымы? Яхшы. Зур рәхмәт, завершаем пресс-конференцию. Спасибо.